Районыбызда 35 мәктәпкәчә белем бирү оешмасында белем һәм тәрбия бирү туган татар телендә алып барыла. Традиция буенча яңа уку елы алдыннан Кукмарада белем һәм тәрбия бирү учреждениеларының август киңәшмәсе узды. Чарада Кукмара районы башлыгы Сергей Дмитриев, район башкарма комитеты җитәкчесе Азат Гарифуллин, Кукмара районы мәгариф идарәсе җитәкчесе Илфат Әхмәдуллин, Татарстан мәгариф министрлыгы бүлеге җитәкчесе Булат Яруллин катнашты. Шулай да юктан гына бүгенге көнне күрмәк бәйрәме димиләр. Безнең мәгариф өлкәсе өчен бу тагын бер сабантуй. Бүген біз үткән елның уңышлары белән, нәтиҗәләре белән танышып китә алабыз. Инде безнең педагогический коллектив тагын нык төпле педагог коллектив, алардагы безнең балаларыбызга төпле белем бирергә сәләтле, шуларның барсында алсак, карасак, без республика күләм белем бирү дәрәҗәсе буенча беренче рәтләрдә йөрибез. Шулай ук Россия күләм карасак та еге нәтиҗәләрен безнең күрсәткечләребез яхшы. Бүгенге җыелышның темасы уку һәм тәрбиядә милли традиция. Әлеге темага багышланган чыгышларны мәктәп һәм балалар бакчасы Ак Калфак оешмасы җитәкчесе тәкъдим итте. Без татарлар глобаль стратегиясын тормышка ашыруны Ак Калфаклар 4 юнәлештә алып барабыз. В нашем детском саду воспитываются дети разных национальностей – татары, русские, удмурты и марийцы. И поэтому в нашем детском саду мы уделяем большое внимание культуре и традициям этих национальностей. Основным направлением воспитания в нашем детском саду является формирование этнокультурных компетенций. Узган ел белән чагыштырганда Кукмара районы буенча бердәм дәүләт имтиханын тапшыру нәтиҗәсе быелны югарырак. 2019-20 уку елында олимпиада җиңүчесе 59 булса, 2021 елда 79 укучы югары нәтиҗәләр күрсәткән. Бөтен Россия олимпиадасының региональ этабында безнең 3 призерыбыз булды, аның икесе математика фәненнән, берсе физика фәненнән. Бүгенге көнгә безнең Worldskills һәм Juniorskills ярышлары буенча югары нәтиҗәләребез бар. Россия күләмендәге Worldskills ярышында җиңүгә ирештек. Шулай ук бу стандарт буенча республика күләмендәге ярышта призлы урыннарны яулаучыларыбыз да бар. Бүген Кукмарада 17 яшь укытучы беренче тапкыр һөнәри эшен башлап укытучы антын әйтте. Бу һөнәрне мин балаларны яратканга һәм алар белән эшләргә яратканга сайладым. Мин үз эшемнән бары тик яхшы результатлар гына, нәтиҗәләр генә көтәм. Балалар белән дуслашырбыз дип өметләнәм һәм зур уңышларга, яхшы БПРларны бирергә өметләнәм. Шулай киңәшмә барышында узган уку елында 100 балл җыйган укучыларны һәм яхшы нәтиҗәләр ирешкән укытучыларны бүләкләү тантанасы да үтте. 30 ел директор булышын. Безнең инде республика күләмендә дә, Россия күләмендә дә казанышларыбыз Аллаһка шөкер зур. Коллектив көчле. Безнең коллектив белән уңышлар ирешәбез инде бу бүләк. Җитәкче генә түгел, бөтен коллективның хезмәт өчен бәяләнгән бүләк. Айсылу Мөхәммәтҗанова, Динара Хәбибуллина, Марат Сабирҗанов, Азат Нигъмәтуллин, Татарстан яңалыклары.